Хәзер балалар җитештерү темасы буенча практик өлешенә күчәбез. Түбәндәгеләр чыгымнарның кайсы төренә даими яисә үзгәрүчән керә. Хезмәт, урыннандагы телефоннар өчен түләү, эшчеләргә эш башыннан түләү, склад биналарын арендалау, персоналларның махсус киеме өчен түләү, чимал һәм материаллар ташу өчен түләү. Үзегезнең җавапларыгызны дөрес җаваплар белән чагыштырып китегез. Җитештерү темабыз буенча практик өлешебез тәмам. Киләсе дәресләребезгә кадәр.